Резида Зарипова. Төлке, бүре һәм аю. Бер вакыт кызлар гөмбә җыярга урманга киткәннәр. Быел гөмбә бик күп булган. Кызларның берсе, Алия исемлесе, аз гына читкә китеп, куаклыклар артында бер куянны күреп өлгергән. Куян аңа кызыксынып карап торган. Алияны куркытмаска дип, артык хәрәкәтләнмәскә тырышкан. Куяннар табигаты белән бик куркаклар икәнен бик яхшы белгән ул. Әмма бу куян башкаларга охшамаган ахры. Алия әкрен генә җәнлек янына якынайган. Аңа ничектер бик кызык булган бу күренеш. Куян шул кадәр сөйкемле булган ки, Алия хәтта түзмичә: "Син бигрәк сөйкемлесең, бәләкәч", дигән. Мин бәләкәч түгел, Дип кинәт җавап кайтарган аңа куян. "Син сөйләшә беләсеңмени?" Дип шаккаткан Алия. Мин гел сезнең артыгыздан чабып йөрим һәм сезнең нәрсә турында сөйләшкәнегезне тыңлыйм. Дигән куян. Шәп. Ә беләсеңме, сиңа ни өчен куркак куян диләр? Дип сораган Алия. Әлбәттә беләм. Әгәр минем арттан берәрсе куса, мин куркып туры юлдан чапмыйм. Уңга-сулга тайпылам. Кыек юлдан чабып дошмандардан бик тиз кутылам. Дип мактанган куян. Ә мин башкачарак дип ишеткән идем. Миңа бабакай сөйләде. Сезнең куяннарның күзләрегез ян яктарак урнашкан. Шуңа күрә сез башны борып та тормыйча бөтен тирә-якны күрә аласыз. Менә мәсәлән, син дошманнан качканда, артыңнан кем куганын күрәсеңме? Дип сораган Алия. Әлбәттә беләм. Син бик акыллы икән. Нәкъ тә минем кебек. Дигән куян. Әйе, әмма артка борылып карап чапканда, син алны күрмичә, куркуыңнан теләсә нинди агачка килеп бәрелә аласың. Дип кайгырган куян өчен Алия. Булгалый. Дип күзләрен аска төбәп, авыр сулап куйган куян. Ә менә хәзер син миңа шулай кызык итеп карап торасың. Әйтерсең, күзләрең бер күчкә җыелган синең. Дип көлеп җибәргән Алия. Ярар инде, ярар. Көлмә. Дип күңелсезләнгән куян. Үпкәләмә инде. Куян гына дисәм сиңа дөресрәк булыр. Дип тынычландырырга ашыккан Алия җәнлекне. Ә тагын сиңа куян дип озын колакларың һәм кечкенә койрыгың булганга әйтәләр. Кызык, башка җәнлекләрне ничек атыйлар? Дип сораган куян. Төлкене озын, җирән төстәге йомшак койрыгы өчен төлке дип атыйлар. Бүрене бүре дип җитез һәм сары төстә булганга әйтәләр. Ә аюны әкрен генә атлап, үлән, җиләк, гөмбә ашап йөргәнгә күрә аю диләр. Кинәт Алияны ерактан кемдер чакырган. Һай, мине чакыралар икән, синең белән сөйләшеп бөтенләй онтылганмын, диеп, Алия дус кызлары янына ашыккан. Кызык, кызык, дип уйлап куйган куян. Хәзер мин кемне ничек атаганнарын беләм. Дип урман эченә үк кереп чапкан. Бер заман агач ботагында
тиенне күреп алган куян. Сәлам, төлке. Дип эндәшкән ул аңа. Син миңа әйтәсеңме ул? Дип сораган аннан тиен. Сиңа? Дип җавап кайтарган куян. Ә нигә син миңа төлке дисең? Дип аптырап сораган аннан тиен. Чөнки син төлке, шулай дип сине ике аяклы хайваннар яки кешеләр атыйлар. Дип аңлаткан аңа куян. Берни дә аңлашылмаган аңлашыла. Ә нигә мин төлке? Дип кабат сораган тиен. Чөнки синең озын, җирән төстәге йомшак койрыгың бар. Дип җавап кайтарган куян. Тагын мин бүре һәм аю дип кемнәрне атаганнарын беләм. Дип мактанган ул. Ай, ничек кызык. Ә син мине алар белән таныштырырсыңмы? Дип сораган куяннан тиен төлке. Шуннан соң урман буйлап чапканнар алар. Куян җир өстеннән, ә тиен төлке агачтан агачка сикереп, каршыларына тычкан очраган. Сәлам, бүре. Дип сәламләгән куян тычканны. Сәлам, бүре. Дип кабатлаган тиен төлке дә. Сәлам. Дигән тычкан. Ә бүре, сүзе ул сәламләү сүземе? Юк, ике аяклы хайваннар, ягъни кешеләр сине шулай дип атыйлар. Дип аңлаткан куян. Ә нигә мине бүре диләр? Дип һич тә аңлый алмаган тычкан. Чөнки син соры төстә һәм бик тиз чабасың, син җитез. Дип аңлаткан аңа куян. Менә, мәсәлән, мине озын колакларым һәм нечкә койрыгым булганга куян диләр. Ә менә ул төлке, чөнки аның озын, җирән төстәге йомшак койрыгы бар. Аңлашылды. Дип башын селкегән тычкан бүре. Аңа булай атаулары бик яхшы тоелган. Ә без тагы кемне аю дип атаганнарын беләбез. Дип мактанган куян. Кызык, минем дә аюны күрәсем килә. Сезнең белән барырга ярыймы? Дип сораган куяннан тычкан бүре. Алар бергәләшеп юлларын дәвам иткәннәр. Куян җир өстеннән, тиен төлке агачтан агачка сикереп, ә тычкан бүре куян артыннан калмаган. Кинәт җәнлекләр коры ботаклар шыгырдавын һәм ниндидер урман иясенең тавышын ишеткәннәр. Бу Поши булган. Поши агачларның яфракларын өзгәләп ашап тора икән. Сәлам, аю! Дип кычкырып җибәргән куян. Сәлам, аю! Дип сәламләгән Пошины тиен төлке. Сәлам, аю! Дип чинап җибәргән тычкан бүре. Сәлам! Дип кычкырып җавап биргән Поши, яфракларын шәйни-шәйни. Сез миңа дәшәсезме? Сиңа инде, сиңа! Бер тавыштан җавап биргәннәр куян, тиен төлке һәм тычкан бүре. Аю дисез, ул шулай сәламләү сүземе? Беренче тапкыр ишетәм. Дип Поши борылып карап куйган җәнлекләргә. Юк, сине шулай дип ике аяклы хайваннар, кешеләр атыйлар. Дип аңлаткан аңа куян. Ә нигә алар мине шулай дип атыйлар? Дип сораган Поши. Чөнки син зур, урман буйлап әкрен генә салмак йөрисең, агач яфракларын, җиләк, гөмбә ашыйсың. Дип сөйләгән куян. Яхшы. Аю дигәч аю булсын инде. Миңа ошый. Дип ризалашкан Поши. Шул вакытта якыннан гына
Бер керпе узып барган. Сәлам. Дигән ул барсына да. Жәнлекләр аптырап калганнар. Керпене нинди исем белән атарга белмәгәннәр алар. Сәлам. Дип кабат сәламләгән барсын да керпе. Сез мине танымыйсызмы әллә? Дигән ул аптырап. Без сине таныйбыз. Бик еш күрешәбезле. Тик хәзер сине кем дип атарга ансын белмибез. Дигәннәр җәнлекләр. Мин сезне аңламыйм әле. Мин берәр нәрсәне белми, ишетми калдым әллә? Дип шаккатып сораган керпе. Аңлыйсыңмы? Безне барыбызны да ничектер атыйлар. Менә мин мәсәлән куян, чөнки минем озын колакларым һәм кечкенә койрыгым бар. Дип аңлаткан куян. Ә мин төлке. Чөнки минем озын, җирән төстәге йомшак койрыгым бар. Дигән тиен төлке. Ә менә мин бүре. Чөнки мин соры төстә, җитез һәм бик тиз йөгерәм. Дигән тычкан бүре. Менә мин аю, чөнки мин зур һәм салмак кына урман буйлап йөрим. Дигән пошый аю. Әгәр дә мине берничек тә атамыйлар икән, димәк, мин беркемдә түгел. Дип күңелсезләнгән керпе. Бәлки, мин кадый торган энәле булгангадыр. Дигән дә керпе елап җибәргән. Мине беркемдә бер кайчанда берничек тә атамас. Елама! Без хәзер ике аяклы хайваннар, кешеләр янына барабыз да үзләреннән сорыйбыз. Бәлки алар сине дә берәр ничек атар. Дип тынычландырганнар керпене җәнлекләр. Барысы да бергәләшеп, тату гына юлга чыкканнар. Куян җир өстеннән сикергән, тиен төлке пошый аюның аркасына менеп атланган. Тычкан бүре һәм керпе пошый аюның башына утырганнар. Пошый аю үзе рөхсәт иткән. Менә ниһаять җәнлекләр урман читенә килеп чыкканнар. Кызлар кәрҗиннәренә гөмбә тутырып өйләренә кайтырга җыенганнар инде. Алия кабат куянны күргәч, аптырап сораган аннан булай дип. Куянкаем, син һаман безнең тирәдә сикергәләп, безнең сөйләшкәнне тыңлап йөрисеңме? Юк, Дигән куян. мин монда үземнең дусларымны алып килдем. Төлке, бүре, аюны. Дип куркуыннан кычкырып җибәргән Алия. Качыгыз тизрәк! Алия качмакчы булган. Каршысына кинәт Пошый килеп чыккан. Пошыйның аркасында тиен, тычкан һәм керпе утырганны күргән. Курыкма! Дип тынычландырган Алияны куян. Бу минем дусларым, төлке, бүре һәм аю. Төлке, бүре һәм аю? Дип гаҗәпләнеп кычкырып җибәргән Алия. Аның күзләре шар булган. Бәлки мин саташамдыр? Дип уйлаган ул. Шул вакыт тиен һәм тычкан Пошыйның аркасыннан сикереп тә төшкәннәр. Мин төлке, дигән тиен. Мин бүре, дип чинап җибәргән тычкан. Ә мин аю, Дип үзе белән таныштырган Пошый. Менә күрәсеңме? Алар куркыныч түгел. Без барыбыз да үлән ашаучы җәнлекләр. Дип тынычландырырга тырышкан куян. Ә менә аның кем икәнен без белмибез. Куян
тәпие белән керпегә төртеп күрсәткән. Куркуыннан маңгаена тир бәреп чыккан Алиянең. «Ух!» дип куйган ул. Кулы белән маңгаен сөртеп алып, аннан соң ул былай дигән: «Ничек куркыттыгыз сез мине, уянкаем. Син барысын да бутагансың, дустым. Бу бүре түгел, тычкан. Ә бу төлке түгеллә, тиен. Ә бусы аю түгел, поши. Хәй, ә бу керпе була», диеп елмайган Алия. Ләкин барысы да булар мөһим түгел. Сез шундый кызыклар. Сезгә бер-берегезне ничектер атау кирәкми дә. Иң мөһиме, сез җирдә бар, яшисез. Ә без, кешеләр, бу турыда беләбез. Укыдылар Гүзәл Шәмәрдәнова һәм Юрий Павлов.